Бу атнада республика район шәһәрләрендә Сабан туйлары узачак. Милли бәйрәмебезнең асылы үзгәрмәдеме? Сабан туй бары тик концерт урыны булып калмасы өчен ни эшләргә? Эфирда Тай ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Кагыйдәне инде һәркайсыгыз да белә. Әгәр дә алда яңгыраган фикер белән килешмисез икән, кызыл төймәгә басасыз. Килешсәгез, зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Дамир әфәнде, иң элек быелгы Сабан туйлары турында беләсе иде. Кемдер әйтә, бездә узачак, чит илләрдә узмаячак ди, сораулар туа. Менә алда планлаштырган барлык Сабан туйлары да узамы һәм быелгы Сабан туйларының үзенчәлеге нидә? Гомумән, быел 379 Сабан туй планлаштырылган. Аларның күбесе инде Россия төбәкләрендә һәм шул ук вакытта 92 Сабан туй 34 чит илдә булачак. Ләкин хәзерге сәяси вәзгыять белән бәйле безнең яртысы диярлек, 40-ка якын Сабан туйлар алар безнең пландан чыккан. Ләкин шул ук вакытта Сабан туй безнең милли бәйрәмебез һәм ул быел федераль Сабан туйда булачак. Ул безнең 20 17-18 июньдә Ульяновскта булачак һәм авыл Сабан туе 2 июльдә Саранский шәһәрендә. Һәм шулай ук без менә икенче ел үткәрәбез халыкара шахтер Сабан туе. Ул быел 26 июньдә Новокузнецк шәһәрендә узачак. Алар турында аерым сөйләшербез. Федераль Сабан туе дип әйткәнбез икән, безнең белән Skype аша элемтәдә Ульяновскидан Рәмис Сафин. Рәмис әфәнде, сезне сәламлибез. Федераль Сабан туйга әзерлек ни дәрәҗәдә башкарылды? Шундый зур җаваплылык сизәсезме сез үзегездә быел? Хәерле көн. Чынлап та безнең инде Сабан туйга әзерлек эшләре моннан бер ел элек башланган иде. Яңа губернатор булып Алексей Юрьевич Русских сайлангач, ул инде шушы эшкә кереште һәм һәр ай саен диярлек оештыру комитетының утырышын уздыра. Анда Татарстаннан вәкилләр катнаша, Васил Гаев Шәйхразиев һәрбер оештыру комитетында, Данис Фәнисович катнаша. Шуңа күрә инде былтыр башланган эш бик әйбәт кенә алып барыла. Финанс мәсьәләсе дә хәл ителде. Бүгенге көндә шәһәр һәм өлкә бюджетыннан 120 миллион сум акча бүлеп бирелде менә шул Сабан туй уздырырга. Әлбәттә, бу Сабан туеның үзенә генә түгел, аның менә шәһәрне бизәү, юллар салу, шәһәр ипподромын яңадан ремонтлау, реконструкция эшләре башланды һәм бара бүгенге көндә инде. Менә яңгырлар комачаулаганлыктан бераз соңга калдылар, алар бетерергә тиешләр иде. Бүгенге көндә бик нык әзерлек бара, әлбәттә. Менә сез әйтеп киттегез, Сабан туйны җырлап, биеп, күңел ачу чарасы итеп кенә калдырмасбызмы дип. Әлбәттә, менә шуны без истә тотып, менә шушы күңел ачу чарасы гына булмасын өчен аны ничектер анда яшьләрне тартып, алар белән дә эшләү. Һәм шулай ук менә безнең бүгенге Сабан туй, быелгы Сабан туй багышланган татар китабының, басма китабының беренче мәртәбә чыгуына 300 ел тулуга багышланган. Шуңа күрә без анда китапка да зур урын бирәбез. Китап сәүдәсе, китап күргәзмәләре оештырачакбыз. Һәм Ульяндагы яшәп иҗат итүче шагыйрьләр белән очрашулар булачак. Анда без инде, әлбәттә, балалар өчен үзенә бер почмак булачак, аларга татар халык әкиятләрен укуын да оештырачакбыз без бу шушы Сабантуй мәйданчыкларында. Әлбәттә, инде көрәш, атлар чабышы булачак. Әлбәттә, быелгы Сабантуй башкаларыннан аерыла. Быел бу безнең ике көн булачак. Беренче көнне 17 июньдә шәһәр ипподромда атлар чабышы булачак. Ул безнең 2 сәгать барачак һәм шу икенче көнне инде Сабантуй үзе булачак. Әлбәттә, бу Сабантуй бәйрәменә илебезнең 65 төбәгеннән безгә 500 кунак киләчәк. Әлбәттә, якын тирәдәге төбәкләрдән дә. Һәм инде без менә бүгенге көндә чакыру билетләре җибәрәбез. Өлкәнең 24 районыннан да зур делегацияләр катнашачак. Андагы милли хәрәкәт активистлары, район башлыклары. Шуңа күрә без инде ныклы әзерлек эше алып барабыз. Әйе, бөтен серләрне дә ачып бетермәгез, Рамис әфәнде. Әйе, тапшыруның икенче өлешендә әле без нечкәлекләре турында сөйләшербез. Әлеге федераль Сабан туеның чыннан да инде һәр төбәк үзенчә гаҗәпләндерергә тырышадыр. Һәм бүген Сабан туйлар төрле юнәлешләрдә үткәрелә бит. Без әйттек, чит илләрдә дидек, менә кызыклы гына шул шахтерлар арасында үткәрелүче Сабан туе. Гөлназ ханым, менә нәрсә аера бу Сабан туйларны? Кемдер сорау туырга мөмкин. Нишләп без федераль Сабан туй үткәрәбез һәм ни өчен әле шул ук авыл федераль Сабан туе дигән аерым итеп шулай зурлап үткәрәбез? Ни өчен без, мәсәлән, шул шахтерлар арасында Якутиядә була анда? Менә нәрсәсе белән аерыла ул Сабан туйлар? Сабан туйлар алар аерылмый. Сабан туе инде ул бер бөтен. Ул безнең халкыбызның милли зур бәйрәме. Мин федераль Сабантуй белән авыллар Сабантуен әйтеп китәсем килә. Менә безнең федераль Сабантуйларыбыз һәрвакыт шәһәрләрдә уза. Өлкәнең башкалаларында, республика башкалаларында. Ә инде авыллар Сабантуе авыл җирлегендә уза. Менә ул безнең быел узачак, Алла бирса, Мордовиянең Аксеново авылында. Менә ә авыллар Сабантуена киләчәкләр безнең авыл җирендә яшәп гомер иткән, андагы җирлектә яшәүче кунаклар җыелачак, Россиянең бөтен төбәкләреннән дә. Ә шәһәрдә уза торган федераль Сабантуйда безнең Россиянең Татар милли мәдәни автономиясе, андагы ансамбль җитәкчеләре, гомумән, менә аерма шунда гына. Әйе. Монда Сабан туйга мөнәсәбәтен дә билгеләргә кирәктер. Вил абый, менә әгәр дә без инде Сабан туйның хәзер бүген асылына төшенсәк, күпләр тәнкыйтьләргә ярата бит инде безне. Янәсе, элеккеге Сабан туйлар белән бүгенге Сабан туйларны чагыштырып булмый дип. Элек, мәсәлән, шул ук халык күбрәк катнашса, бүген халык бик барырга, катнашырга тырышмый диләр инде. Элек күбрәк инде халык үзе җырласа, көлсә, хәзер ниндидер җырчыны чакыралар да, шуның җырына карап кына инде кул чабып кына утыралар дип. Шул ук көрәш мәсьәләсендә дә сайлыйлар диләр инде. Сез җырлаган кеше буларак та, көрәшкән кеше буларак та, бүген Сабан туеның кыйммәте үзгәрдеме? Ни генә әйтсәләр дә, нинди генә зур исемле популяр артистлар чакырсалар да, миңа, минем өчен Сабан туеның йөзе каршы көрәш. Һәм мин һәрвакытта да әйтә киләм, никадәр Сабан туйга танылган шәхесләр, көрәшчеләр дип әйтергә кирәк инде, көрәшчеләр күп җыела икән, менә игътибар иткәнегез бардыр, һәрбер Сабан туенда соңгы батыр җилкәсенә тәкәне салмыйча халык таралмый, бөтен халык килеп соңгы шушы көрәшләрне карый. Шуңа күрә инде ул көрәш безнең Сабан туеның йөзе каршы булачак. Аның югарылыгы әлбәттә артты, безнең көрәш бит инде дөнья күләм, Аллага шөкер, танылып килә. Инде ул әлбәттә шоу-бизнеска да әйләнеп бара инде Сабан туе, ләкин анда артистлар гына акча эшләми, анда торговля да, һәммәсе, һәр кеше акча эшләргә тырыша. Безнең яшь чакта инде башка төрлерәк иде. Әйтик, мин авыл малае, шул бер, әйтик, бер магазин чыга иде, шунардан чират торып бер лимонад белән берәр төрле шундый суыткы ни алсаң, шуның белән бәхетле булып Сабан туенда йөгереп йөри торган идек инде. Ләкин заманалар үзгәрде. Хәзер кыйммәтләр дә башка, балалар да кыйммәтләре дә башка әлбәттә. Ләкин безне татар иткән, бар иткән һәм шушы барлыгыбызны белдерә торган шушы Сабан туе яшәсен инде. Әйе, татарлыкны дидегез, Роза ханым. Нәкъ менә миллилекне саклап калуда нинди роль үти икән Сабан туйлар бүген? Без бит инде телне саклау дибез, милләтне саклау дибез. Ә татарлар дигәндә барыбер ничектер Сабан туе ул аерым урын алып тора кебек, һәр кеше күңелендә дип әйтим, бигрәк тә безнең милләт вәкилләрендә. Менә сез ничек уйлыйсыз, нәкъ менә Сабан туйның бу очракта бәясен ничегрәк бәяләргә була? Сабантуйны безнең ул милли код дип әйтергә кирәктер. Чөнки без татар милләтен Сабантуйдан башка күз алдына китерә алмыйбыз. Ул безнең зур билге, татарлыкны күрсәтә торган билге. Шуңа күрә дә Сабантуйның әһәмияте бик зур. Мин дөресен әйткәндә килешмәс идем, авыл яки шәһәр Сабантуй дип. Сабантуй ул Сабантуй булырга тиеш. Шәһәр кешесе авыл Сабантуена кайта, авыл кешеләре шәһәрнекенә бара һәм монда ниндидер чикләүләр булырга тиеш түгел. Менә монда болар гына катнаша, түрәләр катнаша, коллективлар, профессионаллар катнаша, монда профессионал катнашмый дигән булырга тиеш түгел минемчә. Бүгенге көндә бик зур проблема ул миңа калса. Безнең Сабантуйларда Сабантуйлар профессиональ сәнгатькә якынлашып бара. Театрда да моннан карыйлар, килеп утырып карыйлар, дүртенче стена барлыкка килә, монда да дүртенче стена, шуңа күрә күпләрне хәзер Сабантуйлар җәлеп итми, бигрәк тә шәһәрләрдә. Ул Сабантуй халык бәйрәме, халык өчен түгел, халык өчен концерт кую, халык өчен көрәшне күрсәтү, профессионал көрәшчеләрне, халык өчен профессионал спортсменнарны чакыру түгел. Без үзебез бәлки чакта менә хәтерлим, Султанова Фираяны беләсез, халыкара класслы спорт мастеры, безнең спорт мәйданчыгы да юк иде, спорт залыбыз да юк иде. Без кечкенәдән үк шушы спорт мәйданчыгы иде безнең өчен. Безнең өчен ул сәхнә иде. Без анда җырлый идек, бии идек, бөтен халык катнашы иде. Чөнки оештыруда монда проблема. Оештырган вакытта ук монда халыкны катнаштыру дигән шундый таләп булырга тиеш. Таләп дигән сүз түгел, посыл дибез инде без аны. Халыкны катнаштыру булса, алдан аның программасы билгеле булса, менә монда бу мәйданчык балалар өчен, монда яшүсмерләр өчен, менә бик яхшы әйттеләр, мәсәлән, китап ярминкәсе, монда кәсепчеләр, һөнәрчеләр ярминкәсе, һәм монда килгән кунаклар, профессионаллар да катнаша, һәм иң мөһиме, монда 90%-тан артыгы булырга тиеш халык үзе. Халык җырчылары, халык биючеләре, такмак сөйләүчеләр, конкурслар да була, анда пыр туздырып алар бииләр. Профессионал чыккач, ул көрәшче янына килми, профессионал булмаган көрәшче. Ансы шул, ләкин күп кенә очракларда, менә соңгы араларда бигрәк тә, хәтта Сабан туйга барыр алдында, менә шул ук бәлки күрше авылларгамы, районнаргамы, иң элек, ә кем килә соң анда? Кайсы җырчы дип карыйлар, менә шул концерт ягына әйләнеп кала башлады кебек. Әле безнең тагын бер театраль Сабан туй дигән күренеш бар, соңгы елларда бик тә популяр, халыкны җыя торган. Саша, менә шул хакта әйтсәң, чыннан да, ул да бит тамашачыларны җыя һәм монда инде 100% театр вәкилләре катнаша. Әйе, монда 100% театр вәкилләре катнаша. 14нче театраль Сабантуй быел Минзәлә шәһәрендә үтәчәк. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән Минзәлә хакимияте һәм Минзәлә театры, Тинчурин театры оештыручы инде бу бәйрәмне. Ул артистлар Сабантуе дип аталса да, театраль Сабантуй булса да, барыбер аның бөтен атрибутлары саклана, бөтен милли уеннар кертелә. Бары тик быел волейбол ярышы кертелде. Шулай ук көрәш булачак. Безнең бик билгеле актерлар, көрәшчеләр, менә Алмаз Фатхуллин булсын, Алмаз Гәрәев, Нәфис Гайфуллиннар, Харис Хөснетдиновлар, Минвәли Габдуллиннар шулай ук көрәшәчәкләр. Башка Сабантуйларда бездә машина бүләк итәләр иде батырларга. Ә быел исә машина уеннарда җыелган баллар нигезендә театрга тапшырылачак. Иң күп кайсы театр җыя Баш батырга түгел, димәк. Балларны. Машина темасына күчкәнбез икән, Динарга да сүз бирик. Динар, чыннан да, соңгы вакытта Сабантуйлар белән бәйле, көрәшчеләр белән бәйле дип әйтик инде, нәкъ менә машина, менә җырчылар килә дигән кебек, көрәшчеләр дә сайлый бит. Бу инде беркемгә дә сер түгел. Көрәшчеләр дә әгәр дә каядыр машина уйнатыла икән, без шул районга барабыз дип, үзенең районында көрәшмәскә дә мөмкин ул. Менә бу күренешкә ничегрәк карыйсыз? Шулай булырга тиешме ул? Әлбәттә, хәзер инде район Сабантуе булмасын, авыл Сабантуйларында нинди бүләккә карап, көрәшчеләр дә алдан сөйләшәләр, шалтыратышалар бер-берсе белән. Анда нинди бүләк, әгәр дә әйбәт бүләк куйсалар, машина или берәр нинди мотоцикл, трактор шикелле әйбер куйсалар, инде алар кайбер көрәшчеләр 100 килограммнан авыррак та үлчәүдә көрәшкән көрәшчеләр, әйтик, данлы көрәшчеләр, алар килеп тә тормаска мөмкиннәр. Алар әйтәләр, син бүген шул Сабантуйга барасың, син анда батыр каласың, и үзара әйтик бүлешәләр дип әйтәм инде машинаны. Шуңа күрә хәзерге заманда Вил абый белән килешәм, без аның белән сөйләшеп торган идек. Сабантуйда машина батырга куйганчы кечерәк үлчәү, в общем, үлчәү авырлыкларына шул машинаның суммасын дип әйтим инде, акчасын бүлеп бирсәләр, әйбәтрәк булыр иде. Һәм тагын нинди юллар бар менә моны үзгәртергә? Һәм чыннан да Сабантуйның асылына, нигезенә без бәлки кайта алырбызмы, юкмы? Бу сорауларга җавапны рекламадан соң эзләрбез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы. Сабантуйлар турында сөйләшәбез. Бу атна ахырында инде Татарстанның район һәм шәһәрләрендә Сабантуйлар башланып китә. Кайбер җирдә инде ул башланды. Менә бу Сабантуйлар сериясе дип әйтик. Һәм чыннан да төрледән төрле Сабантуйларның сыйфаты ягыннан ничегрәк бәялисез, Дамир әфәнде, соңгы елларда? Менә без монда беренче өлешендә сөйләштек бит шул ук мәсьәләләрне. Һәм нәкъ менә миллилекне кайтару, республика җитәкчелеге ягыннан дип әйтик, нинди эшләр башкарыла? Нәкъ менә Сабантуйны халыкчан бәйрәм итү буенча. Дөрестән дә андый фикерләр бар һәм әйтеп китәсе кирәк, чөнки мәсәлән, Мәдәният министрлыгының конгресс белән берлектә Сабантуйның мәгънәсен, гадәтләрен, гореф-гадәтләрен саклау аркасында зур эш алып барыла. Мәсәлән, ел саен кыш вакытында үткәрәбез без методик семинар. Ул бөтен төбәкләр өчен, кайда Сабантуйлар үткәрелә, алар өчен шул менә милли уеннарның тәртибен, менә Сабантуйның мәгънәсен турында аерым эш алып барыла. Һәм әйтеп китәргә кирәк, төбәкләрдә Сабантуй гади бәйрәм кысаларыннан чыга. Ул дөрестән дә, ул, беләсезме, ул ниндидер милләттәшлек, татар халкының бер бердәмлек символы дип атарга була. Ә мәдәни программаны ничек сайлана? Менә сез ничегрәк хәл итәсез, мәсәлән, бу Сабантуйда мондый коллективлар чыгыш ясый дигән. Менә бу гомумән кем хәл итә моны һәм кайсы шул ук чит илләргә барганда кайсы төркемнәрне ничек җибәрергә? Гомумән менә Татарстанның йөзен күрсәтерлек шул ук җырчыларны тәкъдим итү күренешләре ничек башкарыла безнең? Әлбәттә, чит илләргә, чит төбәкләргә җибәргәндә без конгресс белән берлектә эш алып барабыз һәм без иң беренчедән тәкъдимнәрне тыңлыйбыз, шулай ук кая нинди кемне җибәрү һәм шул аркасында без зур Сабантуйлар турында әйткәндә программаны җыю ул инде режиссерлар башлана. Иң беренче ул режиссер эше. Һәм дөрестән дә без географик яктан төрле үзенчәлекле әйберләрне дә истә тотабыз. Аннары Сабантуй ул бит инде ничектер теге озак вакыт күрешмәгән, шул ук кемдер инде авылдан күчеп китеп шәһәргә кайтып, ни дисәң дә барыбер ничектер авыл Сабантуе белән чагыштырасы килә. Менә сез әйттегез, бәлки бүлеп карарга кирәк түгел дип, ләкин күпләр килешерме, юкмы минем белән, авыл чын Сабантуйлар нәкъ менә алар авылларда булган Сабантуйлар. Чөнки Казанда да ничектер халык арасында анда элек бергә укыган, бергә җыелышкан кешеләрне ялгыш кына очратсаң, очратасың, очратмасаң әле юк, анда кеше дә күп дигәндәй, мәйдан да зур. Ә менә авылларда ничектер барыбер әле менә бу гадәтләр саклана кебек. Вил абый, менә сез нинди максат белән кайтасыз Сабантуйга? Элеккеге дуслар белән очрашып аралашу урынымы ул? Чөнки хәзер шул ук гаджетлар заманында бит инде бәлки нәкъ менә бердәнбер чарадыр әле ул, ничектер кешеләрне берләштереп, нәкъ менә бәйрәм итү урыны. Килешәсезме? Килешәм, әлбәттә, ул чыннан да ул бәйрәм генә түгел, чыннан да ул очраштыра, кавыштыра торган да, элек-электән бит инде ул, әйтик, Сабан туйларында очрашканнар, танышканнар. Әле инде менә үзебез кайтабыз шул дуслар, туганнар белән, классташлар белән очрашырга. Әмма ләкин теге Сабан туена килгәндә, ул чыннан да авылда инде ул хәзер кайбер районнарда бар инде, һәрбер районнан ниндидер танылган шәхесләр, акчалырак кешеләр, егетләр бар. Шулар инде менә танылганрак җырчылар алып кайталар инде. Менә мин күпме әйтеп карап торганым бар. Менә шушы минем әйтик үземнең авылга да шулай чакыртабыз. Акчалар җыелып җырчыларны инде. Әмма ләкин шактый гына без мөмкинлек бирәбез шушы авылда туып үскән, шунда яшәгән, хәзер кая читтә яки шул авылда, авылда кеше әз бит инде, дөресен әйтергә кирәк. Без, әлбәттә, һәрбер җырларга, шигырь сөйләргә теләгән кешене сәхнәгә чыгарып, Сабантуй буеннан буена җырлатабыз. Ниндидер кечкенә генә сувенирлар бирәбез. Инде, әлбәттә, авыл Сабантуенда авылда яшәп, бүгенге көндә менә әйтәбез дә бит инде, менә авыл кешеләре көрәшсен иде. Бүгенге көндә инде авылда яшәп, шушы Сабантуй мәйданына чыгып көрәшердәй кешеләр дә азая бара. Кызганыч, әйе, ансы да кызганыч. Кызганычка каршы. Бар инде ул, әйтик, мегаполислар кырыендарак урнашкан авылларда яшәүчеләр, анда бар әлбәттә. Әмма ләкин менә кечкенәрәк авылларга килгәндә, шуңа инде без тырышабыз, менә кайбер көрәшчеләрне чакыртып китерәбез, халыкка күрсәтергә чын көрәшне. Күрсеннәр өчен, Менә ансы да бик егетләр, мөһим, әйе. шундый бүләкләр була, кайтыгыз, көрәшегез дип, чөнки көрәшсез нинди Сабантуй инде? Аннары күпләр шулай ук инде сорый, шул ук Сабантуйны профессиональ дәрәҗәдә, нәкъ менә көрәш ягыннан, Динар, бу сиңа сорау, Сабантуй белән менә мондый рәсми ярышлардагы кагыйдәләр, мәсәлән, шул ук көрәшчеләрнең әзерлеге бер булырга тиешме? Чөнки Сабантуй бит ул шул ук балалардан башлап өлкәннәргә кадәр көрәшү дигән сүз. Менә синеңчә, Сабантуйның элек-электән аның асылы булган, хәтта төннәргә кадәр көрәшкәннәр. Рәсми ярышлар белән аерма булырга тиешме менә Сабантуйларда көрәш ягыннан? Ну, авылларда, әйтик, мәсәлән, электән килгән бит инде ул абзыйлар кешегә көрәшкәннәр. Хәзер инде авылдагы көрәшчеләр, мужик, ир-атлар дип әйтик инде, алар чыгып көрәшергә куркалар. Яшьләр булсын, алар профессиональ шөгыльләнмәсәләр, алар инде кемнәр киләсен белсәләр, профессиональ көрәшчеләрне алар инде көрәшмиләр. Чөнки беләләр оттырачакларын, теге шанслар юк дип әйтик инде. Шуңа күрә элек кагыйдәләр бер төрле булса, хәзер безнең Сабантуйда да хөкемдарлык дип әйтик инде, судейство ул профессиональ алып барыла инде. Например, без шулай ук авылларда үткәрәбез Сабантуйлар. Без көрәш федерациясе кагыйдәләре белән үткәрәбез. Чөнки анда безнең килә профессиональ көрәшчеләр, алар бөтен кагыйдәләрне беләләр, алар шул кагыйдә буенча көрәшәләр. Ләкин бу шул ук нигезләрдән читләшү түгелме соң, Роза ханым, ничек уйлыйсыз? Миңа калса, бу юл дөрес түгел дип уйлыйм мин. Чөнки профессионал спортчылар өчен чемпионатлар бар. Россия күләмендә, республика күләмендә ул ярышлар күбрәк булсын көрәшчеләр өчен. Авылда, авыл, авыллар, мәсәлән, авыл мәктәпләрендә бүгенге көндә физкультура укытучылары көрәшчеләрне әзерли. Шул балалар белән, мәсәлән, алар белән оештырырга шушы профессионал, мәсәлән, алар тренер булып килә алалар, алар судья булып килә алалар, танылган көрәшчеләр. Профессиональ Сабантуйда профессиональ көрәш дигән әйбер булырга тиеш Менә монда түгел. әйтә, бәхәсләр күп. Әйе, Динар, Чөнки авылларда профессионалларны кертү кирәк түгел. Чөнки һәрбер авылда үзенең көрәшчесе бар, аны аларның тәрбияләгән укучылары бар. Алар бу ярышка катнашмыйлар һәм үзеннән үзе без яшьләрне читләштерәбез. Ул дөрес түгел. Юк бит, менә авылда юк дип әйттек, шуңа күрә авылдагы халыкка шул көрәшне күрсәтү максатыннан да көрәшчеләрне китерәләр. Әйе, авылда мәсьәлә бар бит. Һәр авылда көрәшчеләр белән мактана алмый. Әйе, дөрес. Профессионаллар өчен аерым мәйдан булырга тиеш һәм профессионал булмагач аерым мәйдан булырга тиеш. Чөнки безнең театрларда, мәсәлән, шулай ук Мәдәният министрлыгының үткәрүенә профессиональ театрлар өчен зур конкурс һәм шулай ук халык театрлары өчен конкурс бар. Әйе, Динар. Әйтеп киткән театр Сабантуе ул чынлап торып та менә бөтен халык катнаша торган Сабантуй, үрнәк Сабантуй дип әйтер идем. Синең фикер кыскача, Динар, әйе? Сүздә, сүздә юк, профессионал көрәшчеләр өчен безнең ярышлар бик күп үтә, ләкин Сабантуйларда аларны көрәштермәүгә сәбәп юк бит инде. Әйе, монда күп бәхәсләшергә була. Яңадан Ульяновскига сүз бирик әле, Рәмис әфәнде. Реклама кадәр инде серләрне бераз чишә башлаган. Нәрсәләр әзерләнә тагын тамашачыларга? Нәрсәләр көтелә? Чөнки алда узган Сабан туйдан яхшырак үткәрәсе килә һәркемнең дә. Һәм кабул итүчеләр дә ниндидер барыбер гаҗәпләндерә торган күренешләр әзерли. Сездә менә нәрсәләр көтәргә була быел? Әлбәттә, без инде Россия Федерациясенә бердәнбер төбәк, дүртенче тапкыр федераль Сабантуй уздырабыз без. Шуңа күрә безнең зур тәҗрибә дә бар. Менә монда көрәш турында әйттеләр. Бездә, менә мин инде 33 ел Ульяновскида карап барам, бездә һәр елны да гадел көрәш бар. Аллага шөкер, безнең көрәш федерациясе президенты Фәнил Җаббаров танылган көрәшче, ул һәрвакытта да гадел көрәш оештырырга тырыша һәм андый теге туганлыкка, әшнәлеккә юл куймый беркайчан да. Һәм икенчедән, гаҗәпләнү, менә безнең бу Сабан туенда быел булачак ике машина биреләчәк. Беренчесе ат чабышында, ат чабышына бирәчәк губернатор УАЗ Патриот машинасы беренче урын алучыга, ә көрәшкә инде Татарстан Республикасы президенты Лада Гранта дигән машина куячак. Һәм бая әйтеп киткәнемчә, безнең Сабантуй быел ул тематик рәвештә уза, ул багышлана, беренчесе әйттек, китапның татар басма китабы чыгуга 300 ел, икенчесе ислам динен кабул итүгә 1100 ел һәм Безнең Ульяновскида туган данлыклы якташыбыз Владимир Ильич Ленин төзегән СССР дәүләтенең 100 еллыгына багышлап уздырыла. Шуңа күрә СССРның 100 еллыгына багышланган мәйданчыклар эшләячәк, анда безнең грузин, әрмән, үзбәк, таҗик халыклары чыгыш ясаячак әлеге сәхнәдә. 15 республиканың да вәкилләре шушы сәхнәдә чыгыш ясаячак. Ә 1100 еллыкка багышланган багышлану уңаеннан Безнең Иске Майна районында Болгар заставы дигән бик комплекс бар, бик әйбәт. Аны ачу тантанасы була Сабантуй көнне. Бөтен делегациянең рәисләре, җитәкчеләре әлеге шушы комплекска барачаклар. Татарстан президенты да анда планлаштырыла баруы губернатор белән. Һәм шушы 1100 еллыкка багышлап шушында без, әлбәттә, ачачакбыз. Һәм калган яңалыкларны Рәмис әфәнде, әйе, барысын да тапшыру кысаларында сөйләп булмый. Тамашачыларны чакырып калабыз әлеге федераль Сабантуйга, барысын да үз күзләре белән күрерләр дип ышанабыз. Гөлназ ханым, төбәктәге милләттәшләргә быел нәрсәгә әзерләнергә? Күпләр борчыла, шул ук чит илләрдә, менә Дамир әфәнде әйтеп китте, кайбер илләрдә быел Сабантуй бетерелде. Менә нәрсәгә өметләнергә? Сабантуйлар буламы һәм шул ук масштабта үткәреп буламы? Бигрәк тә соңгы еллардагы менә пандемия сәбәпле күпләр борчылган инде. Быел чын мәгънәсендә инде аларга шул ук татар конгрессы, Шул ук Татарстан Республикасы милли бәйрәм әзерли аламы? Әлбәттә. Минем әйтәсем килми, менә Сабан туе бит ул көрәш белән җырчылардан гына тормый. Анда милли уеннар да бар. Анда чиләк белән су ташу да бар, аркан тартышу да бар. Гомумән, Сабан туеның асылы үзгәрмәде. Сабан Сабан туеның асылы шул ук. Һәм анда теләгән һәркем катнаша ала. Менә Татарстаннан моннан җырчы килгән, бу регионны, мәсәлән, Ульяновскийның җырчысы җырламасын дигән сүз юк. Алар да катнашалар. Теләгән һәрбер үзешчән. Менә мин җырлыйсым килә икән Сабан туе сәхнәсенә басып, мин җырлый алам. Шуны әйтәсем килә. Сабан туеның асылы шул ук. Милли бәйрәмебез шул ук. Сабан туйларыбыз дөнья илләре буйлап гөрли. Менә пандемия бераз гына туктатып торса да, быел алар яңадан теге ныклап әзерләнеп, аякка басып Сабан туйларын уздыралар. Менә яңа гына Сабан туй узды беренче тапкыр Перуда. Бу бит инде теге ничектер андагы татарларыбыз милли рухны саклап калырга тырышалар. Ә милли рухнын бер чаткысы ул милли бәйрәмебез Сабантуй. Менә Алла бирсә 17нче киләсе атнага булачак Сабантуй Таиландта, мин чит илдәге Сабантуйлар турында әйтәм. Анда да безнекеләр барып катнашачаклар, андагы татарларның күңелен күрәчәкләр. Анда бар ял итәргә барган татарлар да бәйрәм итәргә мөмкин Таиландта. Әлбәттә. Мондый Сабантуйлар күп инде Татар конгресс сайтында Аның белән танышырга буладыр. Әйе, әлбәттә. Безнең вакыт төгәлләнә, кыскача гына, Саша, менә киләчәктә Сабантуй ничегрәк күз аллыйсыз? Үзгәрәчәкме ул? Юкмы? Ул 5 елны алыйк, 10 елны. Миңа калса, Сабантуй киресенчә, элеккеге элеккеге чаткылар нигезенә кайтачак һәм ул елдан-ел халыкчанрак була, була бара дип саныйм мин. Менә берара шундый проблемалар булган иде, теге рәшәткәләр куеп, кешеләрне кертми башлаганнар иде. Ә хәзер киресенчә, менә халыкны җәлеп итәргә, халыкны катнаштырырга тырышалар. Менә безнең артистлар Сабантуенда да 18 июньдә без шундый бер шарты инде аның Минзәлә ягының җирле артистлары, җирле фольклор ансамбльләре, коллективлар барысы да чыгыш ясаячаклар 18 көнне. Шулай ук 11 театр безнең катнаша театраль Сабантуйда. Бөтен актерлар, билгеле татар актерлары чыгышлар көтелә инде. Көтелсен, монда да чакырып калабыз тамашачыларны. Тапшыру төгәлләнә. Менә Сабантуйларның әһәмиятен билгеләүдә, Дамир әфәнде, нәрсә таяну ноктасы булып торырга мөмкин? Мин уйлыйм, иң беренчедән ул милләттәшлек саклау, телне саклау һәм гореф-гадәтләрне саклау. Менә ул төп багана алар. Димәк, авыл һәм районнарда Сабантуйлар 11 июнь көне башланып китәчәк. Казанда исә 19 июньгә билгеләнгән милли бәйрәмебез мөбарәк булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.